Тузан туздырып баручы фил. Пыль сөзі удмурт тілінде фил дегенні аңлата. Журналист Александр Бюкузин интернет шілтерінде туған тілін үйретуінің қызықлы yolын тапқан. Всегда будет крутились такие слова, которые созвучны. Башымда рус теленә аваздаш удмурт сүзләре гел бөтерелә иде. Бер төрле языла, бер төрле әйтеләләр, мәгънәләре башка. Қызық үшін шындыларға рәсім табып қоя башлаган білім проекты келіп шыққан Александрға дизайн яғынан Киров егіті Андрей Соловьев булыша. Сүздер ұтуға құрылған рәсімлер интернет шілтерінде танылып кеткен. Тіл ғалимнәре дә бұл ұсылны хоплый. Бүгінгі күндә удмурт тілі белән қызықсыну орта бара. Ижевскида быел 10-гә якын курс эшләде. Хәтта депутатлар арасында да җирле телне өйрәнү тәкъдиме белән чыгышлар бар. Александрга хәзер башкалар да ярдәм итә. Көн саен сайтына сүзләр өстәлә. Проектын алга таба киңәйтергә ниятли. Удмуртныкы белән аваздаш сүзләр башка телләрдә дә бар ди. Английско-удмуртский и еще планирую. Инглиз удмурт телене планлаштырам. Татар удмурт варианты да бар башта. Удмурт теленә татар теленнән кергән сүзләрне бирергә. Мәсәлән, буш удмуртларда да берни юк дигәнне аңлата. Удмурт телендә татарныкыннан кергән меңләп сүз бар ди Александр. Туган теле булса да Гаязның шул кадәр тел бойлыгы юк. Күптән түгел ана теле онлайн мәктәбе турында белеп алган. Теркәлеп, икенче баскычтан керешкән. Хәтта юлда да өйрәнергә мөмкин. Телефоныңда интернет булса, баскычларны тиздән бигрәк сыйфатлы узу кирәк. Татарча бик әйбәт белмәгән дусларым бар. Аларның да әйткәне булды өйрәнергә кирәк дип. Ана теле онлайн мәктәбенә сылтама бирермен аларга да. Һәркем туган телен белергә тиеш, өйрәнергә бер кашанда соң түгел ди Гаяз. Үзенә туктап торырга туры киләчәк. Июнь ахырында армия сафларына алына. Әмма аннан кайтуга керешәчәкмен ди егет.